Assalomu alaykum, narjamat. Bugungi bizning missiyamiz Tatariston Respublikasining Milliy kitobxonasida o'rnashgan Mung teatr maydonchasida qo'yilgan Mung spektaklin tomosha qilu. Bilmayman. Tarjima ayta oldilarmikan u sizni? Bir so'z bilan bo'lmasa-da, хотя бы ikki so'z bilan anglata olarlarmikan haligi so'zning ma'nosini? Hamda endi agarda kelib chiqsa, biz haligi spektaklda o'ynagan aktyorlar sostavi bilan ezmez bo'lsa-da aralashib olarga mumkinchilik bo'lar deb ishonib qolam. Mumkinlik bo'lar deb ishonib qolam. Bilmayman, shu mumkinchilik aytasiz kela. Shukr shubay. Yaray, ayda, uzun so'zning qisqasi. Мен мартан кеттик мен. Айда. Кеттик айда. Халык. Экрин гене жиба. 5, 6, 7, 8. Әлігі спектакльнің түп қоқармандарының бірсі. Әлігі спектакльнің авторы кім? Бұл шындай коллектив ижат деп өлемін. Мұнда автор, режиссер да, оның сценарий язушысы да, хам әлбәтті артистлар, хам джуны түркімі, бізге болышты ойын құралларында ойнарға, әзімі көп мәжірларға, хам аранжировкалар ясадылар, мен шушы көркем аранжировкаларын барсында джуны түркімі ясады. Нәрсе әйтірге тіләді шушы мұна спектакль оша? Халыққа нәрсе жеткірге тіләді? Ол біріншіден, мұна бітінді мәселен Қазанда да түрлі милләтлер, түрлі мәдәният вәкілләре яши, оның һәр берсенең үз теле, үз проблемалары, үз шатлыклары. Ә мен бу спектакльдә инде ниндидер шундый теге диалог кыру, ниндидер менә безнең мәдәниятдә дә кызыклы тәрҗемә әйтелми торган сүзләр бар дип, мәсәлән, шул мәдәниятне теге мәдәниятнең тирән икәнен, борынгы икәнен күрсәтә, андый тәрҗемә әйтеп булмый торган сүзләр. Шуңа күрә бу ниндидер менә бер-беребезгә каршы адым, бер-беребезгә таба. Менә шу әйдәгез адым ясыйк, әйдәгез бер-беребез белән кызыксыныйк дип дигән минемчә шундый фикер ята. Спектакльдә безнең дип әйтәгәндә татар халкының легендар хитәйме, субында ушак янаймы. Сез әлеге спектакльгә Зөһрә апаны чакырганыгыз булдымы әле? Әйе, Зөһрә апа килде. Менә Зөһрә апаның шундый бер бик уңай ягы бар. Ул менә ашык диге. Җитәр купларга тырыша безне, ничек әйтер, үсендергә, якларга. Якларга, шуңа күрә ул безгә үзенең хәйер фатихасын бирде. Шулай мине? Ие, ие. Демек, бу спектакльнең киләчәге зур, зурдан. Амин, амин. Шулай ие. Хәм инде соңгы сорау әйме, мың сүзе нәрсә соң шуннан да? Ну, без син белән кичә сөйләштем. Менә, менә шул вариант бик ошады. Менә мин үземчә әйтәм инде, әйме. Минемчә, мың ул музыканың жоны. Күйінің жоны, әйме. Хәм мин, беләсеңме нәрсә, бүген монда килер алдыннан шул сорауны беренче кешегә бирдем. Мин әйтәм, мың, сезнең нәрсә ул? Бір орыс кішісі, білесің, шындай мотор тәржіме берді оңа, трепет дейді. Міне ол тігісі де, бұсы да шындай терән сөз. Әйе. Оңа жоңа көрі бірнеше сөз керек оны аңлатыр үшін. Хәм мен аттағым, білесің, оңа нәрсе дашы ұшады әлігі спектакльді. Хәтті міне, дотар риғызғында да мұң бар оғай ма? Міне, ашағында да. Демек ол сенің ішкі халәтің? Әйе, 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 бик салмақ қана мотор ғана башланып кете, ахырдан бигрәк қырғыйланасыз. Әйе, хайп. Ну, мы ведь весь спектакль полтора часа находимся в поисках этого Мон. Да. Мы все репетиции находились в поисках Мон. Я вот думаю, что Мон — это... Вы сказали трепет. Да. Это трепет, это чуткость, это когда твоя душа отзывается на...
на что-то внешнее, да, и проходит через внутреннюю, через свое ощущение этого мира. Слушай, для вот, меня Мон — это мир. Вот я сейчас тоже с вами доразговариваю, сказали, вот это, может быть, еще перевести как вайб это, нет? Это очень современно. Это, да, да, если ну, перевести. Если говорить для молодежи, то это ну, такой атмосферный положительный вайб. Да. Но еще можем на татарский перевести «мунлу вайб». «Мунлу вайб». Ой, да. Да, так и есть.